Сәлам сезләргә, нурлы йөзләргә. Минем исемем Байбулат. Сез атнаның иң популяр җырлары һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта җырчыларның соңгы яңалыкларына тукталырга булдык. Кем прическасын үзгәрткән, кем укыта башлаган, кайсы башкаручы бер җырчыны әбиди дип атаган. Эксклюзив мәгълүматкә әзер булсагыз, без башлыйбыз. Популярлар рейтингын Зәринә Асылкаева ачып җибәрә. Зәринәнең бу араларда яңа шөгыле барлыкка килгән. Моңа кадәр спорт уеннарына битараф булган кыз хоккей уеннарын бирелеп карый башлаган. Акбарсның барлык матчларына йөри. Гол кергәндә хоккеистлар белән шатлана, җиңелгәндә алар белән борчыла. Кыскасы, Зәринә Асылкаева актив җанатарга әйләнеп бара икән. Кызның соңгы яңалыкларын сөйләдек. Син генә җырына төшерелгән клипын да тамаша кылыйк. Şegillere şavşaşkada Qoran indi maturlıq Benim köngəlimdə şunday Oqıda toxtatırlıq Qolik şuşa matırlıqda Qolik şuşa şeylərdə Riza yolğan məxəbətdə Jırlar idib köylərə Singənə, singənə, singənə Yılmayırkəm kölgənə Bəxtli bulub yaşargən Алдагы резидентларыбыз Салават Миңнеханов белән Гүзәлем парның иҗат белән бер рәттән Инстаграмда да бик актив икәнен беләбез. Шушы көннәрдә генә Гүзәлемгә бер кызыклы тәкъдим килгән. Хәзер инде чын профессиональ блогер буларак эшләргә, бер социаль проектта катнашырга тәкъдим иткәннәр. Гүзәлем әлегә төгәл генә җавап бирмәгән. Кызыбызны йөртәсе, җырлар яздырасы һәм өй мәшәкатьләрен карыйсы бар. Вакыт ничек булыр ди? Хит парадта Салават белән Гүзәлемнең вакыты инде килеп җитте. Алар бүген 9-нчы позицияда. Рольләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Жозе Матео, Луис Альбен, Габриэль Фонтана, Салвадио Минхандрес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропиканка сериалында. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең күңелемә уеп язылган. Özlep siyerişin, canım diyerişin Yarı ele şirdesin bulgar Yanderep Ağla yürekne utlama Hele karışın Sinde aşık Aşık mide Vəqdələşik mənlə Canlaşım Canım, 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 canlaşım Yanderep Ağla yürekne
Яшисилар килә кадрлар. Күңел бердә туймас, берниләр дә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Яндырып, ала йөрәкне утлама. Әллә карашың, синдә гашык. Гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым. Жаным, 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 җаннашым. Яндырып, ала йөрәкне утлама. Әллә карашың, синдә гашык. Гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым. Жаным, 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 җаннашым. Икебезне көткән, түзгән сабыр икән. Бәхетебез әнә янәшә. Күзгә күз карашып, вәгъдәләр алышык. Әйдәле хәерле сәгатьтә. Яндырып, ала йөрәкне утлама. Әллә карашың, Синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым. Жаным, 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 җаннашым. Яндырып, ала йөрәкне утлама. Әллә карашың, синдә гашык. Гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җаннашым. Жаным, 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 җаннашым. Вот бұлардан да хапет. Молодцы. Габриэл Хантан. Bu ananasını kim alıp geldi? Алдагы резидентыбыз җырчы Иркә. Иркә октябрь айында гастрольләрен башлап җибәргән булган. Бүгенге көндә дә Татарстан буенча чыгышларын дәвам итә. Моңа өстәп Иркә яшәргә өйрәт йөрәк исемле композициясенә клип төшерергә җыена. Мәгънәле җырына шундый ук саллы клип ясарга тели. Тик әлегә кая ничек төшереләсе генә хәл ителеп бетмәгән икән. Иркә шушы урында безнең хит-парадны дәвам итә. Тормыш җилләр диеп моңлана.
Яш башкаручы Илина бүген 7нче баскычка урнаша. Илина да клип төшерергә әзерләнә икән. Әлегә аның бер генә видеосы бар. Алдагысын чын мини-фильм форматында ясыйсы, сыйфатлы һәм кызыклы продукт тәкъдим итәсе килә. Төшерү урыны да инде сайланган. Команда Магнитогорск шәһәренә җыелачак. Бүгенге көндә кыз сценарий язу белән мәшгуль икән. Клип өчен Әнкәм күзләре исемле җырымны сайладым. Реаль тормышка нигезләнгән, хисле, хәтта драматик клип төшерергә телим диде. Илинаның планнарын белештек, ә хәзер әле җырына төшерелгән клибын карыйк.
Җәмәгать, әйдәгез дуслашыйк. Безгә социаль челтәрләрдә кушылырга өлгермәдегезме әле? Instagram, ВКонтакте, YouTube'та TMTV-ны табыгыз. Биредә соңгы яңалыклар, тапшыруларның архивлары һәм башка бик күп эксклюзив мәгълүмат. Күрми белми калмагыз. Хәзер сезнең игътибарыгызга чираттагы клипны куеп җибәрәбез. Каршы алыгыз, экраннарда Ризат белән Зинира Рамазановлар. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Soluşun ürep Mini utlu kuşağıma da Gidersin sen de erip Uberiydim seni canım Şaşıp tatlısı yüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Stilerim ağlarına Berni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Sırlarımını Aşık dilin ağlarına Yerinden Uber idim Sakınası yıkkına Bəğirkeyim canı Beriydim uzak idip Көп тапқыр мінге шақлы Мәңгі ұнтылмасылық идіп Біз бірге болған шағыны Сырларымыны Стилерім аларыға Берни төгелік көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Сырларымыны Стилерім аларыға Берни төгелік көзелеріңе Ғашық тілін аңларыға Berni tügülük güzellerine Aşık dilin ağlarına Алина Әхмәтшина бүген 5-нче баскычта. Җырчы кызның тормышында яңа этап башланып киткән. Хәзер Алина җырчы гына түгел, үзе дә вокал укытучысы икән. Бу кыз ул шәхси мәктәпкә урнашып, балаларны җырларга, музыка нечкәлекләренә өйрәтә башлаган. Миңа педагогика бик ошый. Күптәннән укытучы эшендә тәҗрибә җыясым килгән иде. Тик шуңа да карамастан, сәхнә минем өчен беренче урында кала дип сөйләде Алина Әхмәтшина. Хәзер клипын карыйк. Yürəgimdə heç düşünməyim, sıyımda
Менә Зәйнәп апа үзе дә. Зәйнәп апа, ничек хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызына һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә серләрем бар, серләрем серләшмимен, серләремне серләшмимен, күрешкәч эндәшмимен. Хотели снять что-то. Спасибо большое тебе, поезд. Я не могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермимен, үзенә сиздермимен дә үземнән биздермимен. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермимен. Это мой платье. Ты умеешь галстук завязывать? Үзенә сиздермимен дә үземнән биздермимен. Лина объясняет про какой-то момент. Какой момент? Перевод такой. Ялындырмый сөймейләр, йөрәге янсын әллә, йөрәккә янсын әллә, күмергә калсын әллә, үрелсә дә үктермимен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әле дә үземә булсын әллә, үрелсә дә үктермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үземә булсын әле, үрелсә дә үктермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үземә булсын әле. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Алдагы резидент Ирина Сайфуллина. Иринаның клибын караганда озын калын тулымнарына игътибар иттегезме? Җырчы күп еллар шушы чәчен кыскарту турында уйланып йөргән. Бу көннәрдә генә батырлыгын җыеп, чәч тарашханәгә килгән. Мастер каршына утырып, үзе теләгән прическаны күрсәткән, әмма кайчы күрүгә кире уйлаган да куйган. Нәтиҗәдә Ирина чәчен берничә сантиметрга гына кыскарткан. Ирина Сайфуллинаның яңалыкларын җиткердек, шушы урында үзенә дә күз салыйк. Кавышуда көтмим, берни өмет итмим, язмыш белән күптән килештем. Хәтирәләр аша, узган еллар аша, үткәннәрдән кайтып килешем. Гомер дигән елга, тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә, тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Мәхәббәт үтенмим, үземдә үкенмим, яратканга ихлас йөрәктән. Ялгышмаган бердә, табалырмы җирдә, яратылган минем кебекләр. Гомер дигән елга, тагын алга, күп сорамыйм синнән
Кире кайтмый кышлар, язлар җитмей җиргә кабаттан. Хисләр сүнеп бетми, теләсәң дә китми, йөрәгең түреннән яраткан. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә тагын күзләреңә, бирер идем соңгы сулышым. Бирер идем соңгы сулышым. Популярлар эшлеген җырчы Айдар Ракипов ачып җибәрә. Егет бер артлы яңа җырлар яздыруын дәвам итә. Күптән түгел генә Резидә Шәрәфиева белән өр-яңа дуэт эшләгәннәр. Демо версиясын социаль челтәрләргә дә урнаштырганнар, әмма Айдарның язылучылары берәй-берне аңлап бетермәгән. Нигә ул җырчыга әби дип эндәшә, әллә берәр проектка әзерләнгәннәр? Монысы безгә билгесез. Айдар Ракиповның үзен куеп җибәрәбез. Киттек. Тормышлар авыр. Бигәрәктән шушы авыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәләләрне килер өчен. Менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Яңгыр яуган чакта инеш булып килә агасым. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасым. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың.
шашып сөйләсем килә ынтылып урамнарда адашасым килә буран дулаганда котырып бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың бары тик син елмаясың оныттырып йөрәк ярасын синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың синең белән бары синең белән бәхетемне килә табасың бәхетемне килә Улым җыры белән Зиннур һәм Альбина Кармашева икенче позицияга урнашалар. Җырчыларның тормышларында нинди яңалыклар күзәтелә икән? Альбинаның бу араларда мәшәкатьләре җитәрлек булган. Туган көн, балалар йортына бару, яңа клип чыгару дисеңме? Зиннурның исә киресенчә, атнасы җиңел һәм күңелле узган. Олы кызлары Зәлия каникулга чыккан. Бөтен гаилә бергә җыелып, Казанда пылау пешергәннәр. Урманга барганнар, күпчелек вакытларын саф һавада уздырганнар. Ә хәзер Зиннур һәм Альбина Кармашеваның дуэтын карыйк. Тапкыр туйып тормыштан юлга чыктым йортым ташлап кире кайтам юксынып хаман меңдә бергә кабат башлап кире кайтам юксынып хаман меңдә бергә кабат башлап мине көтә минем улым җанымдагы күз нурым аның өчен яшим бу җирдә көтәр мине минем юлым мине көтә минем улым җанымдагы күз нурым аның өчен яшим бу җирдә көтәр мине минем юлым Мин тапкыр ташлап йортымны читкә киткән бер юлаучы тик мен кат кире барсам кайтыр урының булсачы тик мен кат кире барсам кайтыр урының булсачы мине көтә минем улым җанымдагы күз нурым аның өчен яшим бу җирдә көтәр мине минем юлым мине көтә минем улым җанымдагы күз нурым аның өчен яшим бу җирдә көтәр мине минем юлым Мин мең тапкыр юлларны ташлап кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне,
Nigadir hamon sanayman. Yolda tunni, uyimda kunni, nigadir hamon sanayman. Meni kuta, menim o'g'lim, jonimdagi ko'z nurim. Onun için yaşayım bu şehirde. Kutar meni, menim yolum. Meni kutar, menim o'g'lim, jonimdagi ko'z nurim. Onun için yaşayım bu şehirde. Kutar meni, menim yolum. Onun için yaşayım bu şehirde. Kutar meni, menim yolum. Музыкаль қоймақның жеңушесін атағанша барлық резидентларны искә төшерик. Сингена, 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 елмайыркам күлгенә. Синдә гашык миндә, вәгъдәләшик мәллә җанлашым. Тормыш җилләре исә, якка үтә, төртә. Ник мәхәббәт азаплыйсың, санап мине тоткан. Серләремне, стиләре яларга, бер ни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Үрелсә дә үптермимен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә, үземә булсын әле. Гомер дигән елга, тагын алга. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Кире кайтам юксынып хаман, меңдә бергә кабат башлап. Бу атнада хит парадның алтынына Әлфинә Әзһәмова лайык булды. Күптән түгел генә җырчының туган көне булып узган иде. Әлфинә ханым бәйрәмен туганнары белән өйдә уздырган икән. Йортыбыз зур, әллә нинди рестораннарга йөрисе юк. Туганнарымның яраткан ризыкларын әзерләдем. Соңга кадәр бәйрәм итеп сөйләшеп утырдык дип сөйләде җырчы. Без дә шушы бәйрәм рухын дәвам итик. Әлфинә ханымның чыгышын тамаша кылыйк. Төнге урамнардан эзләдем мин, илереп томаннардан күзләдем. Кара төндә шәүләң абайладым, вак төндә сүндердем шәмнәрем. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Узак көттек без бу очрашуны, алдан белеп булмый бит язмышны. Ак төн җиргә канатларын җәйде, ике койнар йөрәк кавышты. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды
Яңадан кабатлыйм Кара сөрмә торкан ак төнемди Син генә бит эзләп яраттың Ул ак төннәр онтылмаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез эрергә Ул ак төннәр онтылмаслык төннәр Тансык булып калды күңелдә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез эрергә Керфек какмый синең кочагыңда Әзермен мин сүзсез эрергә Шуның белән бу атнага әзерләнгән яңалыкларыбыз тәмам. Сез бу атнаның иң популяр җырлары һәм җырчылары белән таныштыгыз. Эфирда музыкаль каймак кит парады һәм мин Байбулат идем. Алдагы очрашуларга кадәр үзегезне саклагыз.